MTV. Сәлем дуслар! Эфирда сезне татар эстрадасының бар яңалыклары белән таныштыручы шоу-біз тапшыруы. Сезгә аларны мин, Линара Батталова, җиткерермен. Башлыйк! Татар эстрадасына ташкын булып кергән яшь, энергияле, бәхетле төркеме зур гастроль турына чыккан. Егетләр әлегә Башкортстан якларында концертлар куя. Ләкин инде тиздән Татарстанда яшәүче тамашачыларын да сөендерәчәкләрен белдерде. Егетләр әлегә концерт программасы өчен яңа образлар булдырган. Яңа җырларын да яздырганнар. Уңышлар сезгә, бәхетле төркеме! Тиздән бар гашыйк җаннар көткән бәйрәм, изге вәли көне килеп җитә. Әгәр дә сөйгәннәрегезгә бүләк алып өлгермәгәнсез икән, ашыгыгыз. 14 февраль көнне Эрмитаж төнге клубында Мәхәббәт төне дип аталган дискотека узачак. Сез яраткан җырчылар чыгыш ясаячак, дуслар. Килегез, анда мин дә булам. Татарстанның ат казанган артисты, кабатланмас тавыш иясе Эльмира Калимуллина үзенең сольный концертына әзерләнеп йөри. Җырчы аны 15 март көнне Пирамида концертлар залында уздырачак. Эльмира үзенең дулкынлануын, бераз куркуын яшерми. Ризат Зинера Рамазановлар тамашачыларыннан гафу үтенә. Җырчылар Менделеевскида концертларына бара алмаган. Алар бу хакта социаль челтәрләрдә хәбәр итте. Бик көчле буран аркасында юлда бөкеләр булу сәбәпле шулай килеп чыккан. Ризат үзе бу хакта менә нәрсә ди. Кызганыч, 7 февральдә Менделеевскида буласы концертыбызга һава торышы аркасында дип әйтгәндә М7 трассасында 2 фура бәрелешеп 12 километр пробкада утырдык. Сәгать 1-дә биткән, 5 сәгать, 6 сәгатькә якын пробкада утырып, кызганыч Менделеевскида концертка өлгермәдек. Тамашачыларыбыздан гафу үтенәбез. Концертны 21 апрельгә күчердек. Аллаһ белсә, барыгызны да көтеп калабыз. Билетлар үз көчендә кала. Рәхмәт сезгә. Уңышлар, Рамазановлар, юлда исән-сау йөрегез. TMTV Production коллективы чираттагы жанлы клибы белән безне сөендерде. Татар-башкорт эстрадасы җырчылары Лилия Бектемирова белән Фәдис Ганиев башкаруында Сандугашны моңлы диләр җырына клипны инде күргәнсездер. Аның кыска вариантын карап китик әле. Аклык сафлык рилгәсе ул, тапты шигъри безака. Синең белән бергә яшәү, диңдер җаным оҗмакка. Сандугашны моңлы диләр, син аннан да моңлырак. Кояш нурын назлы диләр, син кояштан назлырак. Күз карашларым, юк, минеке түгел, Аделя Фатхуллина шулай дип җырлый. Татар эстрадасына тәүге адымнарын ясаучы башкаручының TMTV Production төшергән клибының тизерын карап үтик. Төбәлгән минем күз карашларым, бул минем гомерлек шатлыгым, сагышларым. Туңдырма, яндырма, мәхәббәт учагында, һәр вакытта булырмын янарыңда. Туңдырма, яндырма, мәхәббәт учагында, һәр вакытта булырмын янарыңда. Татарча солянка проектының иң көтеп алынган концертларының берсе Балалы солянка проекты гөрләп узды. Бәлки арагызда әлеге тамашаны күрми калучылар булгандыр. Шоу безнең бүгенге репортажы нәкъ сезнең өчен. Дамир Зинатуллинның кыска репортажыннан барысын да күрерсез, ишетерсез. Карыйбыз. Сәлам дуслар, без бүген сезонның иң самими проектларының берсендә.
Күпләр яратып өлгергән балалы солянка концертында. Бер ел эчендә артистларыбызның балалары ничек үзгәргән? Быелгы солянкада кемнәр катнаша? Барысы да алдагы минутларда. Шәшкә беренче тапкыр балалы солянка концертында чыгыш ясый. Чыгышың белән канәгатьме? Бик канәгать булдым, чынлап та үзең генә чыгыш ясауга караганда балалар белән чыгыш ясау ничектер өстәмә энергия бирә димсең, күңелгә рәхәт, шул хәтлек балаларны шул хәтле зурлап, безгә караганда зурлабрак каршы алалар икән залдагы тамашачылар. Репетициялар авыр булдымы? Җиңел булдымы? Ничек булды гомумән? Репетициялар бер кайчан да җиңел булмый, чөнки ул беренчедән балалар, икенчедән алар бит әле төрле яшьтәге балалар, өченчедән алар кайсыдыр чирли, кайсыдыр терелә, шуңа күрә без инде бик тырыштык бу чарада катнашырга, костюмнар тиктереп, студияларда инде без күп йөрдек, шуңа Ирек ярдәм иттеме тормыш иптәшең әлеге чарага әзерләнүдә? Әлбәттә ансыз гына булмый. Без инде бөтенебез дә шуңа кирип китеп әзерләндек, ничә 3 ай дәвамында. Синең белән сәхнәдә шуның хәтле күп балалар иде. Алар бөтенсе синеке түгел, аңлашыла. Нинди балалар, каян җыйның син аларны? Бу безнең балалар дисәң дә ярый инде. Без тормыш иптәшем белән 2 ел элек мәктәп ачтык. Анда инде балаларны вокал, хореография, брейк-данс буенча юнәлешләре буенча без группаларны ачып җибәрдек. Һәм менә шушы балаларны әзерләп беренче тапкыр татарча солянкада катнаштылар бүген. Аларның бүген дебют. Юк, татарча солянкада дебют. Гомумән бу студия 2 ел элек ачылган дисәң, бу сезнең үзегезнең шәхси бизнесыгыз? Минем күптәнге теләгем бар иде. Шундай студияны булдырырга, инде кызыбыз тугачтын. Кызыбыз весна бит инде. Безнең теләк туды, менә шундай студия булдырырга, аның исемен дә без Веснушки дип аталдык. Шуңа күрә безнең коллективыбыз Веснушки дип атала. Балалы солянка концертында инде икенче тапкыр катнашалар Рамил Галимҗанов һәм Рамазан Галимҗанов. Рамил, сәлам. Рамазан белән дә исәнләшеп алыйм әле. Рамазан, сәлам. Сәлам. Ничек хәлләр? Әйбәт. Син җырлап төштең. Ошадым үзеңә. Әйе. Нәрсәсе белән ошады? Сөйлә әле. Нинди җыр башкардыгыз? Туган көн. Ой көн. Туган көн? Бу чәчәкләрне сиңа бүләк иткәннәрдер инде, әйме? Кем бүләк итте? Күрдеңме? Таныдыңмы? Яисә белмәгән кешеләр бүләк иттеме? Белмәгән. Кызлар дигән. Рамазанның кызлары бәлки бүләк иткәннәр, фанатлары. Бәләкәй генә 2 кыз чыкты. Узган елны истә калдырганнардан быел килеп инде чәчәкләр бүләк иткәннәр, әйме? Шулай ахырсы. Үзең канәгатьмесең чыгышы белән? Чыгышыгыз белән? Әйбәт булды, нормально. Әйбәт кабул иттеләр. Борчылган идең, конечно, булай. Бала белән булгач бит икеләтә, ничектер волнение копшата. Ну, әйбәт кенә җырлап чыктык инде. Рамазан, достым, син кем белән килдең? Әтиең беләнме, әниең дә сезнең беләнме? Әтием белән, әнием белән. Син әти малаемы, әни малаемы? Кемне күбрәк яратасың? Әтиемне дә, әниемне дә. Кем усалрак? Әнием. Балалы солянкада инде икенче тапкыр катнашучы резидентларыбыз Закировлар гаиләсе. Рөстәм абый, сез инде гаилә башлыгы буларак сездән сорыйсым килә. Чыгышыгыз белән, балаларыгыз белән, тормыш иптәшегез, үзегез белән канәгатьме? Менә бу балалы солянка концерт проекты инде берничә ел рәттән матур итеп үткәрелә январ. Ахырларында яңа ел башланганда без шушы да катнашырга чакыргач бик теләп гаилә белән ризалаштык. Шушы көнне матур итеп билгеләдек һәм әзерләндек дип әйтәсе килә. Үзебезнең чыгыш ясауны без инде аның уңай якларын һәм тискәре якларын беләбез. Инде тамашачылар матур җылы кабул итте. Без канәгать калдык бик оештырулардан да һәм үзебезнең чыгыш ясаудан да. Бәхеттәме дигән җырны башкардык бүген күмәкләшеп. Аның Лиза Сирин сүзләренә һәм киенә. Айрат улыбыз белән Миләүшә кызыбыз Хәтирә исемле җыр башкарды. Айрат белгәнемчә Казан музыкаль киллиятта укый.
Әүхәдиев исемендәге кызыгыз шулай ук җыр моң белән, иҗат белән бәйле. Инде әкрен генә шулай итеп артистлыкка кирип китәләр. Сез моңа ничек карыйсыз үзегез? Үзебезнең менә гаиләдә үзебезнең гаилә концертларында аннан соң инде минем үземнең теге тагы да шул проект дисәк, үземнең Шалым чаналар җыр фестивален үткәргәндә улыбыз да кызыбыз да ул концертларда катнашып килде. Аларга теге сәхнә якын, алар аны шит итми, шушы сәхнәгә тамашачы каршына алар бик теләп, яратып, үзләренең җырларын да яратып башкара, һәм инде шунда утырган тамашачыларны да яратып, алар алдында чыгыш ясарга чыгалар. Алар бу эшне яратып башкара. Аларның өчен бу инде бүгенге көндә төп эшләр аларның уку булса, инде сәхнәдә иң яратып шитерган хоббилары дип әйтәм мин. Син әти малаемы, яисә әни малае микән? Ну, күбесе әйтә инде әни малае дип. Кемдер әтине яраткан кешеләр әти малае дип әйтәләр инде. Шулай. Үзең ничек саныйсың? Үзем 50-га 50. Син молодец. Кем усалрак? Менә хәзер сез колакларыгызны ябып торыгыз. Әтинең дә, әнинең дә усал яклары бар, ләкин икесе дә алар әйбәт һәм без аларны бик яратабыз, алар бик әйбәт әни әтиләр. Бу саксофон кыйбат тора микән ул Рөстәм абый? Үзем сөрәсем килә. Саксофон бүгенге көндә Айратның әйтүе буенча ул уртача бәядәге саксофон. Инде ул кем өчендер кыйбат булырга может, кем өчендер арзан. Без аны теге үзебез Айрат укырга кергәч алдык кирәк дип санагач укытучылары. Бүгенге көндә ул аны яратып уйный. Бака бүгенге көндә шушы саксофонда уйный алу белән һәм инде шушы дәрәҗәдәге теге сыйфатлы саксофонда уйнау белән ул кимсенми дип әйтәрем. Күп нәрсә үзеннән тора. Балалы Солянка резидентлары Резидә Шәрәфиева һәм инде аның кызы Зөләйха, исәнмесез? Сез хәйрле кишләр. Чыгышыгызны күрдем, карадым, бик көчле булды. Үзегезгә ничек? Бәялисез? Бик сөенеп, бу чакыруга бик сөенеп килдек. Бик каты әзерләндек. Яңа киемнәр тиктердек, парлы итеп. Җырыбызны да бик матур әзерләдек. Кызым, шулай бит. Бик шатбыз шушы проектта катнашуыбызга. Зөләйха, кая укыйсың? Мин укыйм 5нче лицейда, 6нчы класста. Үскәч кем булырга уйлыйсың? Белмим әле. Әниең кебек артист булырга теләк бармы? Юк. Ни өчен? Әни әйтә ярамый. Дөресен шулаймы? Кирәкми дисезме? Кирәкми дип ул бит инде кичкенәдән үк нәрсә беләндер җырлап, нәрсәдер үзе бик талантлы булырга тиеш бала дип әйтәм. Бик. Шуңа күрә ул инде җырчы дип уйламыйбыз инде әйме кызым, җырлап йөрисе килмәгәч инде җырчы була алмый бит инде. Җырлап йөрсә генә җырчы була кеше. Кем булырга телисең? Теләр идегез сез? Бирле без уйларлабыз инде кем булып һөнәр сайлап. Әле бердә эшенә чыкканыбыз юк. Минем янәшәмдә Әхмәтовлар гаиләсе Илдар Әхмәтов, Ислам Әхмәтов һәм Айдар Әхмәтов. Быел Айдар өчен инде дебют, ул беренче тапкыр чыгыш ясады. Чыгышыгыз белән канәгатьме? Канәгать, Аллаһка шөкер. Бик довольный булдык, кем әйтмеши, канәгать. Айдар, нинди җыр башкардыгыз? Язам. Язам. Репетициялар кайда үткәрдегез? Ничек үткәрдегез? Зак булдымы? Бер кая да үткәрмәдек. Ат менә дөресен чыгарды да, әйтте дә, бирде. Молодец. Кичә бер тапкыр җырлап карадык инде, мен әйтәм, җырлап карарга кирәк бит инде дип. Шуңа кичә генә бер тапкыр җырлап карадык та булды. Шуңа сүзләрен кемнәр белән өйрәндегез? Әти белән. Әти белән. Әниегез ничек булса булыштымы соң? Әйе. Нәрсәдә? Белмим. Әтиегез сезгә бүген монда чыгыш ясаган өчен нәрсә бирәм диде, нәрсә бүләк итәм диде, нәрсә булса вәгъдә әйттеме? Обещал? Берәр бирмим диде. Юкмы? Юк. Нәрсә сорар идегез? Берәре? Кирәкмиме? Ошадымы соң? Әйе. Куркмадыңмы? Каушамадыңмы? Ну, не волновался. Тамашачылар ничек алкышлыйлармы, көчлеме? Көчле. Кызлар бармы сәхнәдә? Әйе. Кичкенә кызлар күпме анда? Белмим. Садикта, син садиктамы әле? Син мәктәптәме инде? Ничәнче класста? 3-тә. Син садикта. Әйе. Ошаткан кызың бармы соң? Әйе. Исеме кем? Гүзәл. Гүзәл, синеке? Кил мондарак. Нәрсә? Синең ошаткан кызың бармы? Юк. Аның бар. Ул синнән кичкенәрәк, аның инде ошаткан кызы бар. Илдар, туйны качан ясыйбыз? Белмим әле. Үстерергә кирәк, Алла бирсә, карап, исәнлектә бергә
матур иттереп кенә яшәргә, үстерергә балаларны. Шул безнең. Рамил Әйметдинов һәм инде аның сеңлесенең исеме Ләйсән. Ләйсән, ничек хәлләр? Яхшы. Ләйсән каян килде ул? Ләйсән каян килде? Ульяннан. Казанда тормый. Казанда тормый, әти-әни белән хәзер тора. Синең бу бер туган сеңлең? Туган, охшашлык бармы? Бар дип әйтергә бик аның хәтле нык түгел, дөресен әйткәндә. Ләйсән, син җырларга телисеңме? Әйе. Дөресен әйткәндә, бу безнең балалы солянкада икенче катнашуыбыз һәм беренче тапкыр катнашканда мин аны сорап, аның белән сөйләшеп, Ләйсән ничек үзеңне хис итәсең зур сәхнәдә йолдызлар белән? Бер дә дулкынламады. Курыкмады, рәхәтләнеп җырлады. Шуңа күрә бу аның өчен якын. Аның эше, Ләйсән, киләчәктә җырлыйсың киләме соң? Әйе. Хәзер генә сәхнәдән инде балалы солянка проектында катнашып төште Арслан Сибгатуллин. Минем уйлавымча, монда Арсланга караганда гүзәл күбрәк борчылды, әйме? Арсланны инде әйтеп узасым килә, Россия буенча инде танылган яшь артистыбыз, шигырь дә сөйли, җырлый да. Бүген нинди җыр башкардың? Нинди шигырь сөйләдең, Арслан? Нәрсә җырладың? Мин яратам. Ошадымы? Алкышладылармы? Әйе. Озак хәзерләндегезме? Бер ай эчендә бу әйтеп үтәсем килә, бу музыканы Эльмир Низамов язды, композитор, танылган композиторыбыз һәм сүзләрен инде Җәүдәт абый Сөләйманов язган. Гүзәл, менә монда әле тагын кичкенә улыгыз да бар, Әскәр. Шулай ук шундый артист үстерәсезме инде? Әскәр дә матур безнең шигырьләр өйрәнә, Арсланга карап инде, мин әйтәм, иң преданный зритель син улым, Әскәр безнең, ул бөтен Арсланның бөтен репетицияларын, концертларын карап бара, шулай ук ул да җырларга, шигырьләр сөйләргә әзерләнә. Үскәч кем буласың килә? Артист буласыңмы инде син? Уйладыңмы? Юк. Кем буласың? Футболист. Футболист. Футбол белән шөгыльләнәсез? Футбол белән шөгыльләнмибез, әмма ул кичкенә яшьтән менә футболны бик ярата. Без Син полиция хезмәткәр буласың. Икесе дә бик актив, энергия ташып тора, ничек өлгерәсез? Өлгерергә тырышам. Менә шулай инде. Һәр елны катнашып киләсез, бүгенге чыгышыгыз белән шулай канәгатьме, шадымы? Миңа ошады. Ничектер тамашачы да бик җылы кабул итте. Безнең җырыбыз да шундый җылы, эчтәлекле, әниләргә багышланган. Аның кие дә шундый матур, ничектер бик рәхәт булды сәхнәдә. Инде монда күбесенчә балалар белән, кичкенә балалар белән чыгышасызлар. Сезнең дуэтка килгәндә инде Лилия зур булса да, ләкин инде һәр вакытта үзен кичкенә бала кебек хис итәдер инде. Әмма Гөлдән япадан сорый, шулай микән ул? Ул минем өчен гел кичкенә инде. Олы булса даган, шуңа күрә менә чакыралар балалы солянкага, без бик шатланып киләбез. Менә бу чыгышта инде чынлап та әниләр турында җырладык. Бик шундый нишкә күңелләргә үтеп керә торган җыр Оскар Усманов язган Анна Поплова шигыренә. Шуңа без бик канәгать, чөнки тамашачы бик яхшы. Сәхнә арты гөрҗләп тора, артистлар күп, балалар күп, бик күңелле. Җылы концерт, чөнки балалар да катнашкач, барыбер ничектер үзенчәлекле рәхәт, җылы. Мин инде гомерлек бала, әнинең. Мин инде элек еш кына Гөлдәния кызы дип йөртә иделәр. Хәзер теге образларны бераз алыштыргач, хәзер әйтми башладылармы? Бераз онытылды. Нисе дип йөртәләр инде мин. Бераз онытылды. Хәзер Гөлдәния кызы дигән әйбер. Әзгенә калды. Булгалый. Лилия яшьләр стилендә, үзенчәлекле стильдә эшли. Аны инде тәнкыйтьләрдә, аңа кайсата бәлки авыр да буладыр. Менә сез аңа ничек ярдәм итәсез икән? Яисә нинди булса шелтәдә белдерәсезме? Гомумән сезнең мөнәсәбәтегез ничек икән аның менә хәзерге мизгелдә бара торган иҗатына? Ярдәм итәм дип бик итмим инде, үзе бөтенесен эшли, шелтәләмим дә, чөнки һәр кемнең үз йөзе булырга тиеш. Шуңа күрә ул үзенең юлын сайлады. Ул бит яшьләрчә генә түгел. Олылар өчен дә җырлый, балалар өчен дә җырлый, яшьләр өчен дә җырлый. Бу бигрәк тә яхшы. Әле мин дә киләчәктә шулай тагын яшьләр өчен дә җырлармын дип өметләнәм. Алла бирсә. Бөтен артистлар монда әкренләп әзерләнеп утырам. Монда дөресен әйтсәм балалар бакчасы кебек.
Ничек сиңа монда ирке барысы да нормально тәртиптә тотасыңмы? Барысы да тәртиптә. Тик бүген мин тагын бер тапкыр аңладым. Мин садикта ястә дә җитәкче булып эшләй алмас идем. Бигрәк авыр эш булыр иде минем өчен. Әминә белән чыгыш ясыйсың. Инде репетициялар озак барды микән, әле чыгыш ясамадыгыз, дулкынланасыңмы? Яисә син карап торам, бик тыныч кына утырасың син. Мин нигәдер түгел, мин дулкынланмыйм бүген. Чөнки фонограммага җырламыйбыз. Бу бик зур плюс дип. Җырлаучылар да бармы? Анысын белмим, кеше өчен җавап бирә алмыйм. Фонограммага җырласаң, баланың өчен җавап биреп булмый бит инде, шулай бит. Микрофон күтәрмәскә мөмкин, тагын нәрсәдер. Шуңа күрә төр тавышка җырлыйбыз, әгәр кадр өлгерми икән инде мин аңа кушылып җырлаячакмын, әллә инде Карурман җырын җырламыйбыз. Бик җиңел генә, бик кыскы, тиз ритмда гына җыр, икебезгә бер җырын башкарабыз. Җырлаганыбыз бар минем сольный концертта, шуңа күрә бик аның хәтлек куркам дип әйтә алмыйм. Аннан соң куркуым әз, әтисе дә монда, апасы да монда, бар бөтен гаиләбез белән без монда, шуңа күрә тыныч кына карап утырам. Ләйсән Кимаева. Таңсылу һәм Зифа әзрәк кенә буталам, сез мине гафу итәрсез. Әзерлекләр ничек? Evet, Allah'a şükür. Biz hazır biteyim kızlar. Нинди җыр башкарасыз? Яшьлегем шишмәләре. Син аерым җырлыйсың әле безнең, әйме? Зифа, сез нинди җыр башкарасыз? Кел яныма. Яныма, әниең белән бергә, әйме? Әтиегезне ник алып килмәдегез бүген? Әтиегезне бер кайда күрмәдем. Сезгә җан атырга килмәдем әле. Ял итә ул. Син монда нәрсә карыйсың? Монда чыгышларнымы, сценариймы? Яисә Инстаграмнамы инде син? Юк, Инстаграмда түгел. Инстаграмга да куеп барырга кирәк барысын да, концертка килмәгәннәр күрсеннәр өчен. Була мин һәрвакыт сценарийда, чөнки балалар өчен бик борчылам, сүзләрен унутып җибәрмәсеннәр. Менә бу җирдән чыгышларга, бу җирдән чыгышларга шуңа сәхнә белән зал арасында менә шулай йөгереп йөрим. Концертны карап утырасың, барысында контрольдә тотасың. Барысында шәпме бер әйбердә андый теге кызыклы моментлар булмадымы? Кызыклы моментлар булды. Ләйлә әзрәк бер җирдә сүзен унутып җибәрде, ләкин Рамил аның исенә төшерде. Рамил молодец. Мин бер дә үкенмим, менә 2 ел элек мин бу проектка Рамил Шараповны чакырдым. Ул ничектер балалар белән уртак тел таба. Һәм быел игътибар иткән булсам, минем алып баручы балалар саны кимеде, мин аларны киметеп карадым. Ләйлә Таишева алып бара Ландышның кызы һәм Зөлфә Зинуровның кызы Зәлия. Бик яхшы килеп чыкты, минемчә шаярулар бик яхшы бата, бик яхшы керә, халык әйбәт кенә кабул итә. Син һәр елны үзең өчен ниндидер яңа яктан кайсы бер артистларны ачасың. Менә быел минем өчен шулай бер кеше ачылды дигәнең узган елны быел кемнәр булса да барманды. Бар, әле менә концертның беренче бүлеге генә тәмамланды, ләкин мин шуны әйтәм, менә кереп инде мин монда мәхәббәтемне аңлатырга өлгердем. Рөстәм Закиров, Люция Мусина гаиләсе, аларны бүген мен икенче яктан ачтым. Мин аларның балалары, алар шундый талантлы, алар шундый стильле. Шундый алар менә дүртсе бергә сәхнәгә чыгып җырлаганда тында алмый карап утырдым, чөнки тулы бер гармония сизелә. Бу теге берсе бак дип җырлый түгел, ә менә гармония, ансамбль, искиткеч. Динә апа, Рафаэль абый һәм инде сезнең оныгыз исеме? Хәлил, сәлам. Сәмис. Беренче тапкыр чыгыш ясыйсыз бугай. Шадым үзеңә. Әйе. Балалар күп. Гомумән әлеге атмосфера синең өчен якындыр инде, әйме? Әйе. Ни өчен син бүген монда чыгыш ясарга теләк белдердең? Макдональдска керәбез, әйе. Макдональдска бар. Макдональдска барабыз. Узган елларда сез балаларыгыз белән чыгыш ясаганыгыз, быел инде менә оныгыз да үсеп җиткән. Ничек менә алып чыгарга булдыгыз? Күз тиюдән куркмадыгызмы дип сорыйм инде. Юк, без инде шул кызлар белән чыгыш ясаганда аны бер алып чыккан идек. Шарлар төшердек тә, ул шарларны күрде дә, җырлавын онытты да, шар артыннан чабып киткән иде. 4 яшь иде ул вакытта миңа каз. Бүген алай булмадыр. Бүген алай булмады. Шунысы гына чыкканы булмады. Гомумән ул бигълай сәхнәгә тартылмый. Ул хоккей ярата, хоккей белән шөгыльләнә инде ул, Алла бирсә. Монда инде без аны әйдә улым безнең белән дигәнгә күрә катнашты. Шулай бит. Балалар сәләкәдә инде сез быел беренче генә тапкыр катнашмыйсыз. Ничәнче тапкыр катнашасыз инде? Икенче. Тамашачылар ничек кабул итә? Гомумән әлеге проектны һәм сезнең чыгышны дип әйтәм. Шу хәтле яхшы. Без инде бу электән җырланган җыр иде, безнең репертуарда иде бу. Инде минем репертуарда. Без инде моны эшләгән вакытта о халыкка үтәр микән, юк микән дигән әзрәк кенә теге бар иде инде. Борчылу, шикләнү бар иде.
Нәкъ хәзер генә инде Гимаев гаиләсе дип әйтәм, Байрамовлар гаиләсе чыгыш ясап төште. Ничек бераз теге эмоциялар? Алар ничек үз эмоциялар? Елмая. Кул чаба. Бик шәп булды. Бергәннәр. Зифага ошадымы икән? Әйе. Дулкынландыңмы? Бик сизелмәде дөресен әйткәндә. Мине тотып торганда куллары Сез икәү чыгыш ясадыгыз, ләкин инде Таңсылу үзе генә чыгыш ясады. Сиңа бераз теге кыенрак туры килгәндер, ләкин ничек? бик ошады миңа. Безне бит инде Таңсылу хәзер үзе генә җырлыймы? Аны бит инде интернетта да бик күп беләләр. Вокал белән шөгыльләнә. Шуның өчен дә аның самостоятельлеге белән үзенә генә мөстәкыйль бер җыр белән чыгарга теләдек. Наталья, сеннән сорамакчыйм. Инде әйткән идең, бераз генә мин каршы Инстаграмда булуларына, мин каршы мондый әйберләргә дип әйткән идең. Ләкин хәзер үзең дә әйтәсең, Инстаграмда бар бит ул дип. Дөрес әйтәсең, берничә ел элек мин әлбәттә инде каршы идем, әле балалар ул вакытта кичкенәрәк иде һәм инде аларның менә интернет битләренә үзләренең аерым битләрен булдыру өчен булдырырга мин каршы идем. Но нишлисең бит инде замана белән бергә атларга кирәк. Алар үсәләр, шулай бит инде алар үзе теге үзләренең аралаша торган дуслары бар, шуңа күрә үзләре теләде менә Таңсылуның үзенеке бар. Таңсылу, сине таныйлар, сине беләләр. Монда менә сәхнә артында булганда да синең белән сөйләшеп торучылар булдымы? Менә каверлар җырлыйсың дип. Булмады шул. Дөресен әйтте. Булды дип әйтеп торма. Гомумән язалармысың директка? Язалар бик күп. Сәлам дип язалар. Мин аларга шуна әйтим. Зифа, син әни кызымы, әти кызымы? Әти кызы. Кем усалрак? Әни. Җырладыңмы әле син, юкмы? Юк әле. Син шулай җырламадың әле. Мин җырладым бер хат. Җырладыңмы инде бүген? Бүген җырладыңмы? Әйе. Тагын 2 җыр калган. Син Рамазан Фасихов белән җырладың, әйме? Әйе. Ошадымысың? Әйе. Син нинди җыр башкарасың бүген? Әти белән яраткына. Яраткына. Син кем белән башкарасың? Мин хәзер бөтен гаилә белән Нинди җырны? бергәнсең син миңа. Әниме. Әниме дип атала, әйме? Әйт әле. Кем усалрак? Әниеңме, әтиеңме? Әти. Кемне күбрәк яратасың? Икесендә. Кем күбрәк бүләкләр бирергә ярата? Мактый. Белмим. Аяз инде безгә җавап биргән, ләкин бәлки аның фикере үзгәргәндер. Кем усалрак? Кайсыкта берсе, кайсыкта икенчесе. Яңа елга Кыш бабайдан быел нәрсәләр сорадыгыз, егетләр? Мин квадрокоптер. Булдымы соң, бүләктеләрме? Әйе, бәләкәй. Камера белән. Төшерәсең, видеолар төшерәсең, әйме? Әйе. Инстаграмга кертәсеңме соң инде? Кертәм анасын. Карарга онытмагыз. Син нәрсә сорадың? Миңа бер нәрсә бирмәделәр. Сорамадыңмы син? Юк. Акыллы малай бу. Егетләр, сезгә уңышлар. Үскәч кем булырга телисез дип сорыйм әле. Мин белмим, анасын. Җырчы буласыңмы? Белмим. Син кем булырга телисең? Белмим. Достар, минем уйлавымча монда иң рәхәтле һәм иң авыры Рамил Шараповкадыр инде, улаймы? Кызыкмы, яисә авырмы монда? Ой, мин нәрсә әйтергә белмим, дөрестән дә бу әкияти, могҗизалы тамаша. Мин иң күбәк каушасам да, мин үзем өчен каушам, мин шушы балалар өчен каушыйм. Дөрестән дә менә дулкынлану да бар, рәхәт тә, күңелле дә. Алла бирсә шушы балалы солянканы бергәләп 10 ел уздырулар насип булсын, юбилейларда бергәләп, мен шушы Ләйлә, Зәлияләр үсеп бетеп аларга, алар да кияүгә чыккач, үзләренең балалары белән шушы проектта катнашсалар дигән теләктә каласы килә. Быел без эшәү алып барабыз инде. Шулай ук күбесе татар эстрадасының Җиңелмесең эшәү булганда? Быел ничектер җиңелрәк дип әйтсәм, дөрес була, төрлечә, чөнки импровизация була. Әле менә берсе сүзеннән са, инде үзеңнекен кушып матур итеп җайлап чыгарга кирәк, чөнки балалар урысча әйтсәң непредсказуемый. Зәлия басып тора, Зәлиядән сорап алган. Зәлия, ничек хәлләр? Әйбәт.
Әйбәт. Сен бүгін жырладың да, алып та барасың. Нешік эмоциялар? Әйбәт. Башында гына әзрәк куркынычрак булды. Хәзер? Хәзер юк. Син минем әтигә тимә, яма. Алайса. Үзең өчен үзем җавап бирмим. Сен әти кызы инде, әйме? Әйе, әти кызы. Нәрсә эшләргә яратасыз бергә? Әти белән бергә яратабыз җырларга. Ирәнне дәрес әзерләргә, анда мин аңламасам берәр әйберне, ул бөтен әйберне миңа аңлата. Әни дә аңламаса, әти аңлата бөтенесен. Күпме бүләкләр җыйганнар, күпме чәчәкләр тотканнар. Бах гаиләсе, Илназ Бах гаиләсе. Карадым, бик энергичный чыгыш ясадыгыз, үзегезгә ошагандыр. Ошады, тырыштык алай. Балалар безнең ниләребезне аклады. Без теләгән теләкләребезне үтәделәр. Репетициялар сак бардымы? Репетициялар сак бардымы? Зак әзерләндегезме? Кетсеме? Дөресен әйткәндә белгәннән алып, шушы көл проектның буласын белгәннән, һәм безне чакырганнан алып инде көн сайын берәр тапкыр шушы җырны җырлыйдыр инде. Ул уже бүгенге аннан соң якыная башлагач, күбрәк җырлый башладык, чөнки халык алдында чыгыш ясарга кирәк бит инде, все-таки нормально иттереп. Һәр вакытта тырышабыз, менә Камилгә яшь вакытыннан Балалы Солянка проектына ел сайын катнашабыз һәм һәр вакытта тырышабыз шушы family look кебек тенденцияны дәвам итеп, бөтенебезгә бер төрлерәк киемнәр сайларга. Матур бит. Бүген монда чыгыш ясаган өчен әти-әниләрегез нәрсә бирәбез диделәр? Берәр бүләк итмиләр. Кафега керәбез. Кафега барасыз икән. Яңа елга нәрсә сорадыгыз Кыш бабайдан? Кыш бабайдан нәрсә сорадың? Нәрсә бирде подарить итте Кыш бабай сиңа? Нәрсә подарить итте? Джип? Да, джип. Үзеннән дә зуррак джип бүләк иткәндер инде, әйме? Синдә дә бармы джип? Сиңа нәрсә бүләк итте Кыш бабай? Дед Мороз? Да. Поезд. Камил, син нәрсә сорадың? Самолет дрон. Самолет дрон. Гомумән сезнең гаиләне җыеп бетерергә бигрәк авыр икән. Сез мин гүзәлгә бары тик уңышлар телим һәм сабырлык телим. Рәхмәт, балалар самыган. Мин дә шуны телим аңа. Исән сау. Сәламәт булсыннар, калган ничектәрдә уздырыбыз. Карап торам, монда инде әзерләнеп басып тора Азат Фазлыев, дулкынланып тора, әйме? Дулкынланып, балалар белән булгач бигрәк тә. Аяз белән чыгыш ясыйсың дип беләм. Икесе белән дә. Без инде сөйләшеп алдык. Кичкенәсе? Кичкенәсе җырлый бу ел. Бергәмени? Ничек хәлләр, достым? Әйбәт. Җырларга әзерләндеңме? Репетициялар сак бардымы? Репетициялар сак бардымы? Нинди җыр әзерләдегез? Гөлдемайым. Мәктәптә укыйсың ничәнче класста? 3-нче. Бер шаткан кызың бармы? Юк. Юкмы? Син садикка йөрисеңдер инде, әйме? Садикта шаткан кызың бармы? Юкмы ни? Шындырысын әйт әле. Кем бармы ни? Белмим. Ярап, үскәч кем булырга телисең? Әле уйламадың. Кем буласың килә үскәч? Еще футболистом. Сез супергеройлар буларга телисез. Әлбәттә инде белән. Ай, бигрәк фәридәр. Син кем булырга телисең, дустым? Белмим. Барысы да әзерме? Әзер, Аллаһка шөкер. Барысы да контрольдә. Контрольдә. Сүзләрен ятладыгыз. Ятладык, әзерләндек инде. Булар дип ышанып калабыз. Достар, монда шундый күңелле. Минем уйлавымча, монда Гөлназ Рамилне әрлиме икән, яисә киңәшләр бирәме? Әйтегез әле. Әлбәттә, теге сценарист һәм режиссер буларак мин аңа әйтәм, менә шулай чакырып чыгарасы булай дип. Рамилгә әйтеп торырга кирәк, ул бит бик талантлы актер. Нинди булса да теге косяклары бармы Рамилнең, әйт әле? Юк, Рамил әйткәнмичә, мин шунда шат Рамилне бу проектка табуыма, име? Ул менә үзенең ролен 150% итеп башкара. Аның янында мактыйм, чөнки ул мактауга лаек. Әйдәгез, син дә Гөлназны мактап җибәр инде. Гөлназ бик әйбәт режиссер, сценарист. Мин инде алып баручы буларча гел сәхнә алдын карарга тиеш. Шуңа күрә Гөлназга дөрестән дә рәхмәт. Шун талант иясе, мин аны кофе приватном дип йөртәм. Бу инде алып баручы да сценарист та, режиссер да. Аллаһка шөкер, быел тагы да безнең бик әйбәт репетициялар булды. Балалар дулкынында булу үзенә бер имтихандыр инде ул. Җаваплылык. Раз, хәзер Кем эшли алмый, шуны әйтергә кирәк. Монда балаларны туйымлый торган ихлас, менә теге бала психологиясе аңлый торган кеше кирәк. Ике бала да аңлый. Минем уйлавымча, быелгы Балалы Солянкада иң ишле гаилә ул да булса Таишевлар гаиләсе. Сәлам сезгә барыгызга да, исәнмесез? Исәнмесез.
Шығыш жасап кірдіңіз, тамашашыларны шаққаттырып алдыңыз. Улда болса енді Римма апамында, балаларымында, һәм енді Фәрит мында. Ничек булды икән ул ланыштан сорыйм әле. Син үгетләдеңме әлеге проектта катнашырга? Юк, үгетләп тормадым, үзләре чыгабыз диделәр. Минем уйлавымча, нигәдер Фәритнең катнашмавы теге теләк юктыр дип уйлаган идем, ләкин барыбер җырларга Теләк барбыр юк инде, но без бит инде барбыр гаилә буларак чыгабыз. Шуңа күрә инде монда юк дип әйтеп булмый. Без бөтенебез дә чыгарга тиеш буйлы. Киләсе чыгышлар була микән әле? Алла бирсә, Балаларның барысы да сәхнәдә чыгыш ясыйлар. Үзең дә нык каушагансыңдыр инде, әйме? Күбрәк шулар өчен каушадым инде үземне хәтерләмим дә ничек җырлап чыкканны. Әнвәр үзлегенә дә җырлады әле ул. Бу синең иң яраткан җырың минем уйламча, әйме? Әйе. Тагын нинди җырлар башкарасың син? Белмим. Рәхмәт бизер. Римма апа, сезгә дә сорауларым бар. Ул да булса инде дәвани буларак балалар белән утырырга туры киләме, утырырга яратасызмы? Утырырга туры килер иде, утырырга вакытым юк. Шуңа күрә бик утырып булмый кызганычка каршы. Мин шуның бик Кудагыйга Ландышның әнисенә рәхмәт әйтәсем килә, чынлап торып. Ул өйдә булмаганда әти белән әнисе Кудагыйлар карыйлар инде. Шуңа күрә әйтәм бит, аларга бик зур рәхмәт. Дөресен әйткәндә, тамашачылар белән дә аралашып алырга өлгердек. Ләйләне, Гомәрне, Әнвәрне алар беләләр. Инстаграмны ачабыз да, гел аларны гына карап торабыз диләр. Кайсы бирләр әле махсус сценарий әзерләп төшәләр микән әллә диләр. Минем уйлавымча юктыр, әйме, ничек бар шулай? Махсус сценарийга аңа үзең беләсең, теге син сәхнә кешесе буларак махсус сценарийны да ничек ой-ой ятларга кирәк. Аңа вакыт та юк. Әле яны ятлатсаң, менә монда сценарийны бит инде ятларга кирәк иде концертта. Әле аны ятлый башласаң, көннәр, атналар үтә, шуңа күрә ничек бар шулай. Быелгы концертны Балалы Солянка концертын инде төгәлли безнең Хакимовлар гаиләсе дип әйтим инде, Уразовлар гаиләсе дип әйтим икән. Сәлам сезгә, исәнмесез? Исәнмесез, TMTV каналы кергән безнең дуслар. Сәлам. Әле күптән түгел генә күрешкән идек, сезнең белән инде теге туганлашып та беткән сыман. Сезнең концертны да карадык. Гомумән нинди җыр башкарасыз бүген? Ничек әзерләндегез? Сез нинди җыр башкарабыз дип уйлыйсыз? Балам, балаларыма, җимеш турында. Шул. Безнең балалар темасы ул махсус тема, шуңа күрә без инде үзебезнең традициядән китмичә, Балалы Солянка инде үзе бер традиция, үзе бер бәйрәмгә әйләнде, шуңа күрә без инде шушы традициябызны саклап, балаларым җырын бездән яңа сорыйлар ел сайын, шуңа күрә без бүген әлбәттә шушы җыр белән гимн кебегрәк бетерәчәкбез, Алла бирсә. Инде сүзләрен ятлап бетергәнсездер. Инде ничә ел әлеге җырны башкарасыз. Барысы да әзерме? Әле. Инде сез әле ялгышмасам туган көндә дә башкарган идегез. Тамашачылар ничек кабул итә бу җырны сездән? Ярата. Ай, рәхмәт. Һәм инде сиңа сорау, ул да булса, туган көндә бийде, бүген бию костюмга карыйм, бию булмас инде, әйме? Инде булмас. Ләкин мин үзем көткән идем шәхсән. Бәлки Беренчедән ул тулы состав белән биегәндә бик матуррак күренәдер, шуңа күрә инде безнең гаиләгә генә кагылышлы булгач, шуңа күрә без әлбәттә бүген Илари балаларым җырын башкарачак, инде Камилә барыгызга да теге үзенең яраткан җырын башкарам дип теләк белдергәч, без инде каршы килмәдек, шуңа күрә ул беренче тапкыр Балалы Солянка сәхнәсендә үзенең дебюты булачак, үзенең башкарган җыры белән чыгачак. Ялгышмасам инде бүгенге Балалы Солянкада сезнең әниегез дә монда, Фира апа да килгән. Балаларны карарга ярдәм итәдер инде. Ул һәрвакыт безнең белән, ул безгә көч биреп тора, һәрвакыт ярдәм итеп тора безнең янәшәбездә, шуңа күрә әниебез бүген безнең белән, бөтен гаиләбез безнең белән, шуңа күрә безнең чыгышны көтеп карап торабыз диделәр. Мин сорарга вәгъдә иткән идем. Җырдан кала Илдар туган көнеңә тагын нәрсә бүләк итте икән? Туган көнгәме? Инде туган көннәр онытылган да инде ахырсы. Онытылды дөресен әйткәндә, чөнки ул 8 көнне иде, без инде зур концерт, трансляциядә эшләдек, аңа бик күп тамашачыларның теләкләрен кабул иттем.
берничә көн минем өчен иң зур бүләк шул булды. Илдарның иң зур бүләге миңа булды. Мин сине яратам һәм мәңге синең янәшәңдә булачакмын диде. Шуңа күрә ул минем өчен иң зур бүләк. Кечкенә иркә төшеп килә. Әминә ошадымы? Әминә, ничек булды? Большой кукел. Бүләк иттеләр. Алкышладылармы? Аплодировали? Да. Сильно аплодировали? Бүләкләр каясың? Анда. Әни кая? Они кайда бала. Гомумән, бала сәләнкене тамашачылар ярата. Ни өчен ярата дип уйлыйсыз? Беләсезме, бу тамашачыларга ни өчен балалы солянка бик кызык, чөнки халыкка кызык, кешенең гаилә тормышы, баласы ничек үскән, нәрсә эшли, ире нишли, халыкка шул кызык. Шуңа күрә әле ул халыкка гына түгел, үзебезгә дә кызык. Сез сәхнә артын күрсәгез, анда искиткеч, анда нәрсә тамаша, анда балачага тамаша. Бик күңелле. Әлбәттә, гел яшәсен шушындый проект, чөнки ул ничек дип әйтәм, шундый күңелләрне нечкәртә торган, шушындый матур бер бәйрәм кебек. Һәм Төрле бит ул. Анасын балалар белән шундый яңа номерлар ясыйлар. Тамашачы өчен бик күңелле, бик теләп карый торган концерт дип уйлыйм. Минем уйламча бу файдалы да безнең эстрадабыз өчен. Бит инде һаман эстрада өчен кайгыртам. Чөнки теге безнең балаларыбыз менә шушылай чыгыш ясасалар, татарча җырласалар, башкаларга да күрсәтсәләр, башка балаларга үрнәк булып, ничектер кызыксындыру уяту дип уйлыйм мин. Балалар белән бәйле проектлар, алар һәр вакытны уңышка дучар дип әйтердем мин. Чөнки балалар, аларга карыйсың, елмаясы килә. Аларда ясалмалык юк. Аларны ничек бар, ничек тоялар, шулай ихлас итеп чыгыш ясыйлар һәм үзләренең эмоцияларын күрсәтәләр. Шуңа күрә дә без олылар аларга карап сокланабыз һәм алар безгә ниндидер безнең тормышыбызга дип әйтик җиңеллек өстиләр. Рәхмәт аларга. Яңа балалар туа торсын, чөнки менә үсеп киләләр, име безгә кичкенәләр кирәк. Ишетсеннәр безне. Кичкенә артистлар кирәк, кичкенәләрне карау тагы да кызыграк. Минемчә бу проект әле озын гомерле булачак Алла бирсә. Монда балаларны кичкенәдән үк сәхнәгә тарту. Монда бер күмәклек бар, әйме. Алар бер-берсе белән танышалар. Монда алар татар җырын, татар моңын ишетәләр. Һәм сәнгатькә, телгә карата аларның инде кичкенәдән үк тәрбия. Этика, эстетика шулай ук, бөтен нәрсә бергә. Монда бик зур тәрбиянең бер нигезе бу. Бала, сабый бала, ул кеше баласымы, бер төрле җанлык баласымы бала бит ул. Шуңа халыкка кызык. Менә ничә мәртәбә оештырсалар да халык бик кызыксыну белән килә. Елына бер тапкыр була ул балалы солянка һәм без аны беләбез кай вакытта икәнен, ул инде төгәл январь була. Шуңа күрә без инде моңа ничә ел киләбез. Әле менә беренче тапкыр чыкканда Самирга әле 1 яшь кенә иде. Бүген Самирга 4 яшь ярым. Шуңа күрә балалы солянканың да юбилей җитеп килә бераздан. Достар, балалы солянка 2019 ахырына якынлашты. Барлык артистлар белән һәм аларның балалары белән аралашты. Хәзерге мезгиллә традицион рәвештә гүзәл разовый концертны тәмамлый. Барлык балалар сәхнәгә ашкынды. 2нче елга нәрсә булыр, барысын да белербез. Хәзергә сау булыгыз. Пока-пока. Татар эстрадасында менә шундый яңалыклар. Алдагы атна безгә нинди сюрпризлар әзерләп куйганын, анысын 2нче атнада шоу-без тапшыруында ишетерсез. Әлегә мин, Линара Батталова, сезнең белән сау булашам. Пока!